Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Үзем уйнаган рольләрне карагачтан бик авыр булып китә билгеле миңа. Күңелле дә булып китә. Күңелем белән искалам. Идә үзем белән булганда шиткә шыңшым. Тегене әйткәндәй әйтәм бит, минем шул операция аркасында минем связкаларны бетерделәр наркоз белән. 6-7 операция үткәрдем мин. Алар бит тамактан төшерәләр. Менә связкаларга зыян китерделәр алар минем. Мин соңгы көнгә хәтле җырладым, ни булса да, барыбер уйнаган вакытымда. Хәзер барыбер Нуретдин абыйга җырлый торгансыздыр әле иде. Юк, мин уйнатам. Компакт бер дискысы бар. Ай Аллам. Ничегрәк яшәп ятасыз Нуретдин абый белән? Аның белән гөрләшеп. Менә сез бит инде бәхетле актриса име, бәхетле Аллага актриса, шөкер. тормышта да бәхетле хатын-кыз күстимәсен. Аллага шөкер. Менә бу бәхеткә ничек ирештегез сез? Хезмәтегез аркасындадыр дип беләм. Хезмәтем, тырышлыгым, күзәтчелек белән бөтен нәрсәгә мин булай гына карап узмыйм. Мин һәр бер нәрсәне алам. Күңелемә алам, бөтенесен күңелемнән үткәрәм бөтен нәрсәне. Менә спектакльләр, театрларда йөргәндә, театр эшендә бит төрле хәлләр була. Төрле катлаулы кешеләр белән эшләшергә туры килде. Мин теге авылдан килгән кыз булгачтын, теге Мәскәүдән укып кайтканнар бик ул хәтле өнәбәтен, чөнки алар уйнаган рольне мин уйнаялар, алар минем уйнаган рольне уйный алмыйлар. Миңа бер туктасыз роль биреп тордылар. Кеше эчендә җырладым мин сәхнә артыннан. Алар җырлаган булып торалар инде. Менә Зифада Гаепе Булатуның анда җырлыйдыр сәхнә артыннан. Ул аның бар иде шундый цинкысы, менә тәрәзә янында уйлана торган. Ире бит аңа сез Зифаны карадыгызмы спектакльне? Менә исменә китә бит инде. Исмералды белән. Менә шул вакыт ул тәрәзә янына килеп, моңаеп уйланып торган вакытта җырлый. Менә аның җырына мин җырлыйдым сәхнә артыннан, ул шул җырлаган атлы булып торадыр инде. Менә сәхнәгә үзегез җырлы рольләр белән беренче тапкыр чыкканыгызны хәтерлисезме? Ой, ничек хәтерләмисең аны? Ничек хәтерләмисең? Миңа бирәләр иде. Минем память әйбәт булган, димәк, тизрәк утканмындыр инде мин. Аннан соң артистка буларак белергә кирәк. Аңларга кирәк, син нәрсә уйныйсың, кемне уйныйсың. Шул вакытта үз сүзең белән дә җибәрәсең, кай вакытта теге әгәр дә онытып җибәрсәң, автор язган сүзне. Менә шулай итеп миңа бик күп репетицияс кергә туры килде. Шул Галия Бануга чакырдылар, Гөлшат Сәйфуллинаны Галия Бану уйнарга. Опера җырчысы, шибәр, әйбәт уйный, артист буларак уйнау юк инде. Шуннан соң ул уйный үзләрендә спектакль Онегинда Татьянаны җырлыдыр ул. Менә килгән Давытов Свердловскидан, шуннан соң ул отказ биргән, ул билетлар сатылып беткән Галия Бануга, 2 Галия Бану. Шуннан мин берсендә генә уйный алам дип әйткән. Шуннан мине чакыртып алдылар да, кичкә мин уже уйнадым. Бер репетициясыз дип әйтергә ярый. Менә Галия Бануга шулай кирип китте мин. Аны мин 10 елдан артык уйнадым Галия Бануны үзебезнең сәхнәдә. Зәңгәшәлдә шулай ук, шундый ук нидә булды инде. Декада алдыннан миңа ул хәтле ышанып җитмәгәннәрмедер, ничекте Мәйсәрәне миңа Шираздан аби ничекте бирмәде дә, икенче мине алдылар, Рукия Бахтиева дигән филармониядә эшләүче ханымны алдылар. Шулай Аббасов тоже Булатны уйный, операдан уйнау юк инде. Артист бер нәрсә уйнау. Монотонный шундый китәләр, шундый бит без сөйләшкәндә бит әле бит туктыйбыз. Я өтер, я тошка бирәбез бит инде. Аларда юк. Менә шулай китәләр инде. Шуннан миңа Шираздан аби чакырды, шулай ук. Син ди әзрәк ди кызыксынам шул. Менә әйтәм Шираздан аби, менә бит ди. Шундый хәлдә Бахтиева авырып киткән килмәй икән ди, тоже Зәңгәшәгә. Уже миңа кич белән чыгып уйнарга кирәк. Зәңгәр шәл,
Bilesizmi melodramı? 5 perdeden şundi rol. Min birincisinde tegi kızlar olgaçka minde bu koladır ya Abusaylar kartinasında bütün ne repetisiya bulmadı. Urman peresi baran vakitte gana men şiirden abi gösterdim ne şulay deyip. Men indi artist olarak oynayayım indi. Oynamayışı halin yok. Ne kim oynaganını bilirge gerek. Mena şunday haller buldu menin biraz zor roller kazal sögesi. O ikinci janr indi. O satiriический komediya. Onda bir katı hareket, bir orkestr bilen jırlarga, eskadron kiylere jırlay. Siz Kazan Sögesi'ni karamadınız mı? Karadınız mı? Mena o vakıtta Diles İlyasov Bikşen Tayfrep kat oynadı şakirtini. Şul hatlini iskitkiş o Kazan Sögesi тоже bardı 12 yıllap spektakl oynadık biz nide. Moskovga alıp bardık Moskovda. Roza hanım, mene bitinde siz bizim ime güçlü rollerini başkardığınız, jırlı rollerini, onlarını halk bik yaratıp kabul iteydi. Mügayin tiyatrda künleşuşilerde bulmayışa kalmağandır. Onlar bilen nişik kreşeydigiz. Kreşu, min bilesiz men işleriyim. Bilmemişke çalışadırım men. Onlar bilen tavuşka kirmeyim. Meni ulular yaratalar. Ular testar bilerler benim kim ekenligimni. Men kaybirlerine Koyber artistlarının isimlerini de aytasım kelmeyindi. Olarni halk yaratadır ya. Olar Moskovdan okup qaytkanlar. Men mында teatr studiyasını bitirgen. Avuldan kelgen kız. Vdруг men oynayım olardan köbrek rol oynayım. Zor roller oynayım. Mene onda var idi indi. Mena karşı buluşular. Birisinde çıkargattan sahneye başıma yavatana yavlığım yok. Mena çıkargat gerek. Başlar jereyizen geçerdi mesela. Şundan izler kostüm işler. Korasalar, hırkan balığının başı, olmayan yolunun Türkiye'ye çıkıp gitken. Nirmin şeyi itirge gerek bitindi niyaldından. Buna vakt diyeklerde disvetite bitindi vakta kişinin koynuna. On diye vaktlarını sili başlasam onun için bilesiniz mi? Onun için bir 3 tom kitap yazılan mümkün. On diye birlerini yaza başlasam. Bu vakitte menden sıraylar. Artistler bile şunun bilen sahnada oynuyorlar bitin. Onun bile yürüyken, onun bile turayken, onun yürüyken, falan iken. Men bir vakitte da artistler turunda onlara koşulup bir söz de aytmaydireyim. Çünkü men özüm artistka. Benim turada şöyle söylerge mümkünler. Şulay bit. Ondan sonra... Mesela o birimeli. Biriz. Abi biri de otura. Mene künleşmeyi mi? Siz bit üzerinizde ellenişe bulat alıştırgan kişi. Dört bulat. Bulatın da nindiler, nindi asıl jigitler idiler. İmre Sümeyne Abbasov, ondan sonra Arslanov, Ayrat Arslanov oynab aldı 1-2 yıl. Ondan sonra Ayupov, İmaşov. Mene İmaşov, 7 İmaşov kaldı benim bulatlardan hazır. Bardak gittiler. Künleşmeyi mi? Bilmeyeyim de anasını ondik günler şu olsa işlep bulmasıydı. Çünkü ondik haller bir bizde. Mene degen artistlarımız başta aşık balalar sahneden görüp öğrenişeler. Ezirekten oturdular mı künleşe başlayırlar. Şundan künleşe bulgaç ayrılışasın. Bitti gitti şunun bilen. Koysalar mene balalarını kaldırıp şunday haller bula. Nuri onday hal bulmadı. Men bir de ondan künleşu degen birini işitmedim. Özü men azım tenkitlidir ya o meni. Enekil avtomobilde biz ne bilen Şerefi bile oynayız. Şundan sonra onda o bitinde maşin olarak bir hatın. Ettiği aldırası kimi min dartın etti Şerefiyev. Onun aldığına beni bu travmayında men cumalıyım, kışaklagan bulam nedem. Şundan sonra men unutkanın aldığına beni bu versin. Qaytkan sayte nikti sindi onda aldığına beni oturmadın o vakitte. Tenkitçili benim her bir spektaklımı koyup vardı ol. Mene bitinde ol soğuştan qaytkan yigit eyme. Mene nişek turmuş kurup jiberdiniz. Sizning turmuş kuru vakitlari bik ağırşırga to'g'ri kelgan bek. Bik ağırşır. Bik ağırşır. Onu söylep de bitiradigan ol. Mene eğer de uylasanız, mene men ko'rganni bu dünyada men ko'rganni bir kişinin ötede ko'rmasga mümkün. Bütün ağırlıklarını, bütün hasretlerini, bütünüsünü görüp
күргән кеше мин тормышта. Мин әле Ходай Тәгалә мине шушы яшькә хәзер ничек яшәтә, мин шуңа шаккатам. Без Нурый белән бер ай арасы булганмы да без таныштык та, очраштык та, ул райком тирәләрендә эшли, райкомда комсомолда эшли. Мин әйтәм, райкомларда эшләгәч рәтле кешедер инде, бу күңелемә алам инде мин. Шуннан соң ул чакырды бер-ике мәртәбә кинога. Менә шулай итеп безнең бер ай эчендә без тормыш корып җибәрдек. 52 елны. Шуннан 53 елында улыбыз Марат туды инде. Баракта яшидри ул да, мин подвалда яшидрим әле, аңа чыкканчы театр подвалы бар. Шул подвалда яшәдем. Аннан шуның баракка киттек. Анда беләсезме, тормышта нинди авыр хәлләр. Ул Иске аэропорт каршында кирпичник комбинат янында ул барак. Миңа 2 мәртәбә эшкә йөрергә кирәк. Бала туды 53 елны. Ул без туктасыз командировкада. Мин эшкә чабам. Баланы карарга кирәк, бала авырый. Аннан 3 километрга якын транспортлар юк ул вакытта. Бер трамвай йөридер яна. Элекке Акшарлак янында булады, аннан кире кидә 8 трамвай. Шуннан соң җәяү ул кышның нинди, көзнең нинди, җәйнең нинди, җәйдә инде гастроль инде ул вакытта. Менә шулай итеп, шундый вакытлар туры килде. Менә аның белән очраштык. Мен әйтәм, райком тирәләренә җүнсез кешене алмаслар. Аннан соң эчмим икән. Мин шуны күңелемә аладыр инде, эчәтгән кеше булмасын дип инде. Аның белән без очрашкач, ул мине чакырды бер иптәшенең туена. Мин дә бардым инде. Мен әйтәм, бу ничек икән, эчкәч, бөтен мәҗлесне алып, сили, тамада шикелле бер эчкәнен белмим мин. Ул вакытта бер нинди эчү дигән әйбер булмаганың. Тәмәкесен тартадыр әлбәттә. Эчү дигән әйбер, мин шуннан мин әйтәм, бу эчми икән. Ул адәм баласына иң кирәкмәс әйбер эчү. Иренә дә, хатын кызга да. Улыгыз Марат турында да әйтеп китегез әле. Марат минем 53 елны шул баракта торган вакытта дөньяга килде. Балакаем бик авыр вакытлар туры килде. Карарга кеше кирәк. Анда минем аның алдан китергән энесен, сеңлесен, минем сеңлем килде. Армиядан кайтты тагын бер энесе. Шуннан соң 11 квадрат метр барак, баракның кырые, стеналарда кар. Бала ничә мәртәбә авырмаган авырулар калмады балакаемның. Менә ничек уйсан калды бала. Менә шулай итеп балакаем, аннан соң инде ничек дип әйтим, аның сөйли башласаң, үзе бер ни дигәндәй китап язарлык, аның үзе авылга кайтарып куядыр инде гастрольгә киткән вакытта, мин гастрольгә киткәч баланы. Анда Кем булып эшли ул хәзер? Ул бик күп җирләрдә ул военный училище бетерде. Артиллерийский диде. Военный училищене бетерде. Шуннан соң аны назаритлар дигә Грузияга. Менә Грузияга анда бер 4 ел хезмәт итте бу, 4 ел, ничә ел. Шунда өйләнеп, шуннан кайтты менә әзеге Ларисага өйләнеп кайтты. Шунда аларның балалары туды. Аннан соң аны монда кайтардык. Ул кайтаруларны күрсәгез, кайтармыйлар. Мин операция булды, онкологический. Анда да әйтеп карадык. Шун кайтармадылар, җибәрделәр. Шуннан Нурый анда ниләр белән танышып, бик авырлык белән аны монда кайтарганнан соң кайтты. Менә тагы җырлы рольләрегезгә әйләнеп кайтыйк әле. Менә бүгенге мәйсәрәләргә, Галия Бануларга нинди бәя бирер идегез? Беләсезме нәрсә? Былай итеп кенә бәя биреп булмый. Мин нәрсәне әйтәсем килә? Йөрәк кирәк. Уни белергә кирәк. Һәрбер сүзне уни белергә кирәк. Әнә Ишхан белән сөйләшкән вакытлар, абыйсы белән булган хәлләр, шулардан абыстайлар, ул бит бөтенләй икенче жанр бит инде. Аларны уни белергә кирәк. Яшьләр бит әле ул. Менә сразу гына артист булып булмый, диплом тотып артист булып булмый, кешенең тырышлыгы кирәк. Тырыш булырга кирәк. Иренә белергә кирәк.
Менә бездә элеккеге заманны уйнасам, элеккеге хатын-кызлар бөтенләй икенче кеше бит алар. Алар шулай кеше, но икенче кеше алар. Аларның үз-үзен тотышлары, уйлары, фикерләре, ана олылар белән бер вакытта аз бит күрсәтеп сөйләшмәгәннәр, шул чыланы мин уйнадым. Әкрен тавыш белән әгәр дә ирләр монда тора икән, икенче кырыйдан узып китәләр, ирләр янынан узып китәләр. Шундый тәртипле хатын-кызлар булган элек. Менә шуны уйный белергә кирәк. Комсомолка Гөлсара түгел алар. Яулыкны ашып җибәреп, ха-ха-ха килә торган түгел, бер кычкырып көлү юк. Авыллар хатын-кызларында ул вакытта бигрәк тә. Мин шуларны күреп үскән кеше, мин ул заманда булган кеше. Менә куйдылар Зәңгәшәнне, кызлар бөтенесе ике яулык япканнар. Астан бер яулык, өстән каплар өчен шулай яулык моннан каплаганнар. Менә моннан бик сирәк артка җибәреп нитү. Аларны да белергә кирәк. Бөтенесе бер кат яулык белән аха-ха килеп йөриләр. Әйттем мин шуннан соң Марси вакытында Марси куйды бит әле анда. Нидән соң, бездән соң инде. Ул килеп эшли башлагач, үзенчә куйды инде ул. Менә аңа да әйттем, кызларга да әйттем. Мен әйтәм, режиссерны уйлап тормагыз, мен сез шул укыгыз, өйрәнегез, ничек булган ул хатын-кызлар. Менә Галиҗан Ибраһимовның инәярын уйнагыз, укыгыз. Менә мен әйтәм, Тинчуринның бөтенләй берсен укып чыгыгыз, башкаларның укып чыгыгыз. Кайсы бит күрсәткән. Шуңа күрә ике катлы яулык кирәк. Шулай дип әйтә торгач, алар ике катлы яулык яба башладылар. Марсил белми бит, ул да белми, нәрсә белә ул. Марсил, ул режиссер, аңа куя, аңа яулык яптың ди, художник бәлки белергә тиеш инде монда. Онан соң артист үзе белергә тиеш. Шундый хәлләр. Рауза ханым, менә күңелдә истә калган бер кызыклы мизгелләр калмадымы нигездә? Еш искә төшерә тора менә кызыклырак мизгелләр. Күз алдына килә алар кызыклы мизгелләр. Миңа хәзер бит артист бер генә ни белән уйнарга кирәк түгел. Аңа бит төрле характерга күчәргә кирәк. Мин тора-бара острый характерный рольләргә күчә башладым. Аңа күчү тоже авыр бик каты. Әнә таң атканда дигән әнә Гөлбикә бик яхшы таң атканда дигән спектакль булды. Бер ай бер нисез уйнадык без аны менә июнь айында Казанда. Халык агылып йөрде шул таң атканда дигән спектакльгә. Ул аның фамилиясын оныттым, мин башкорт драматург инде таң атканда. Шул хәтле әйбәт барды ул спектакль. Менә анда мин бөтенләй икенче характердагы кызны уйнадым. Шуннан китте инде. Иң беренче минем икенче күчүем, икенче планга күчүем, теге әзрәк ондыйракларга күчүем инде. Нидән башланды? Хәйрле юл дигән спектакль. Абсаламовның пьесасы буенча сәхнәләштерделәр Уразиков белән Шираздан абый. Менә шунда миңа бирде мине карар менә баштан чыгып китә исеме. Әнә амбастатра. Нәрсә Идмас. Ул бөтенләй икенче характерда. Ире өстеннән икенче бер инженер белән гүләйт итә, аның өенә бара, анда бөтенләй икенче төрле җырлый да. Менә шундый характердагы. Шуннан китте минем икенче планга күчә башладылар мине. Шуннан соң килде бер режиссер, рус режиссер иде ул. Шушы спектакльне караганнан соң миңа Горкийның дошманнарыннан бирде Клеопатра. Ул Клеопатра шундый острый характерный, аристократка бит инде, ирен үтереп ташлыйлар, шуннан соң ул тотына, бөтен кеше белән кешечә сөйләшми, шундый менә шуны бирде миңа. Уф, мен әйтәм булмый, я не могу, мен әйтәм белмим, андый. Бөтенләй икенче бит ул, үзен тотышлары, сөйләүләре, шундый ханымны бирде. Шуннан соң билгеле мин аны бик авырлык белә булса да уйнадым, билгеле, бик авыр булды. Аңа кирүе бик авыр булды. Чөнки мин бит әле тегеләр алар миңа якын мәсьәләләр, Галия Банулар, алар бит минем ханыма сеңгән рольләр.
характер якларынан да. Bu bit bütünlüğe ikinci kopma. Gorki bit. Maksim Gorki'nin vragı, düşmanlarında Kleopatra. Mene şundan sonra mena şunday roller ver başladılar. Sukır degen bir piyasadan тоже şunday rolüne bir getirip bir şu Mikhail. Mena tanış oyuk. Oy, Şamil Kıplar birge oynadım indi o vakitte. Teatrdan kitkende nişi grev oldu? Kitesi kilmegendir? Bilesizmi? Şamil Zinurişi indi o vakitte bizim direktörümüz. Hazır bit urun gerek. Kişilerge bizden bitin pensiyaga уже vakit жеткен. Şundan bizni Şamil Zinurişi çakıldı da Roza Patay siz dokumentlarını bir tuра kelir sizge ketirge gerek bola bittin dedi. Men jığılıp kete yazdım endi. Şundan үйge koydum. Nuriga nerse nindi halda bolganымны özüm bilmem endi. Pek ağır geçirdim bu ayvarni men. Şundan soň hazır ikinci mertebe bardım. Dokumentlarını jedim da bardım da Marcel Utra, Şamil Zinurişi Utra, Ziganşinlar bütün artistler, уже pensiyaga çıkan artistler Utra. Bütünüsü. Şundan soň men aytdim mene getirdim dedim de endi жылап жибердим endi. Şuna Roza apa to'xtag'izlar жыламай turg'izadi. Biz sizga quvonchli xabar ayttirga turamiz. Ministerstvoda сөйләштек. Mene biz o artistlarni bir gruppa jiyip insoniyat gruppasi uyushtirib bildik. Siz shunda oynaysiz. Şundan jan kira başladı. Bütünüzge. Ben mena gına tugul. Onda barысы artistlar aytalar. Ziganşini, Minkini, Ahmirova, Galiyevlar neler, bütünüsü şunda oturalar betendi. Mene şu ayttırıp, biz insana gruppası uyushtirib, gastrollerge yürüdük. Bizni şunda karşı alalar, çünkü bizni yaratkan, zritel tamaşaşı, bizni yaratkan tamaşaşılar. Konaklarga şakıralar, onda nişikkine hürmet etmeyler indi bizni gastrollerde. Bunda, Kazanda, biz kişi sahnada oynadık belgide. Sirek gene ulu sahnelarda oynadık. Men Ijmak balasında oynadım, soňundan zor sahnede. Ondan soň tagın bar endi, men hazır her birisinde aytip qo'ydim. Amine bugünkü teatr süýüşçilerge nerseler aytar ediňiz? Teatr süýüşçilerge mi? Nerse dep aytdym? Teatr ol ana Tuqay aytgan bit. Bütün narsani şunda özüň görüp qaytasyň, şundan soň gıybret alasyň. Sog'uş degen bir spektakl qo'ydyk biz. Ol niçik meniki bit niçik dep aytdym, dramatiskiy, bek ağır spektakl mene şuшу pensiyaga çykkan kişiler turunda bar ol. Sog'uş перевод men hazır ayta almayman. Hazır unutup da jiberem. Mene şunda ketirgenler ataların avuldan. Avulga yaňadan qaytarıp kitesiyle qartın. Bularda turasa kelmey, kızım da. Kiyevi bilen kızı hazır buna hatunlar izliler. Kvartiralı hatunlar. Şunda mena bir rol verdiler. Psik barnisiler şoşun yank. Men onda sözüm de köp tugul. Mena şunda hazır kişi жыламай çıkara yamay. Çünkü şunday ol grup itti. Nide psik barnisiler yank bolan. Psiklar bilen işlegen. Şunday karakter taptım men anda. Ondan soň Ziganşini neler oynadılar bitti. Onda Asanjarova, Biktimirov oynadı qartını. Şakirov Askar oynadı. Kiyevine İskenderov oynadı. Hatın kızın, qartının kızın. Şundan soň bütünüsü ne men barıgızı da ap getirdim di. Qart ayta. Men bir gezden de kiri kalkman birge qaytyk avulga di. Şundan bütünüsü de jinalaşıp çıgarga bargan vakitda yapraklar kıyıla kız günü. Şundan soň bular Koranğa kirip keteler. Marcel Hakimович Koragan жылый. Bu di iskitke şeberdi. Çünkü Koranğa kirip uşut digiler bir pensiyaga çykkan, uşut digi dünýäge ketip bargan şekilde bolup görüngen endi ona. Mene şunday evlilik halyknyň köpüne mene şolay kirge gerek. Oy, olan eske düşüre başlasaň, olar bit köp oynadım endi rollerini.
нәрсе дип әйтим инде. Мин хәзер генә барышында Tilekler soragan idik biz sizden tilekler mene bu. теләкләрем Tiyatr sevişlerge. менә театрны яратсыннар, килсеннәр, йөрсеннәр. Яшьләр тора бара шомарырлар, уйнай башларлар, уйнарлар. Бар араларында әйбәт. Менә хәзер яшьләр театрда яшьләр генә бит. Хәзер мин уйный башлаганда Таҗетдиновлар, Шарафиевлар, Дунаевлар яшьләр иде балалар. Миннән 10 яшькә яшьләр алар. Бер көнне Дунаев әйтә 80 ел тулды дип. Шуны китте, мин әйтәм, шуннан карадым артистлардан китап бар, шуннан ничәнче елга икәнен. Шуннап торып 80 икән аңа. Аңа да 80. Менә шулай булгачлан ничек дип әйтәм. Менә халык теге вакытта шулай, бу вакытта дип әлбәттә сагыналар, ләкин саны бик сагыналар. Миңа әйтәләр бик безнең уйнаганнан искә төшерәләр. Алар хәзер яшьләр уйныйлар. Менә шулай иде. Менә тора бара өйрәнерләр. Роль бирергә кирәк. Роль биргәч эшләргә кирәк. Аның тырышлыгы кирәк. Менә шул халык яратсын. Халык бик аңлый. Халык бик аңлый, барысын да аңлый тамашачы. Рәхмәт сезгә. Менә шу аларга шул яратып карасыннар, спектакльләрне килсеннәр. Бара, тормыш дәвам итә. Тормый бер җирдә. Менә без ничек тормыйбыз менә хәзер инде безгә хәзер менә. Сүзе әйтергә куркыныч хәреф безнең өстә. Әйтәсем килмәде. Рәхмәт сезгә. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.